Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә Билем радиосын тәкъдим иттеләр. Арт Сабантуй күргәзмәсе тамашачыларын көтә. Ознакайда атларда көрәш үтте. Колабызда Билем радиосын тәкъдим иттеләр. Габдулла Тукай исемендәге балалар үзәк китапханәсенең актлар залында радионы оештыручылар, редакторлары, районыбыз укытучылары, тәрбиячеләр, журналистлар, язучылар белән очрашты. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Билем радиосының төп максаты үзенең аудиториясын төрле яклап кызыклы мәгълүмат белән тәэмин итү түгел, мәктәп укучыларын һәр яклап үстерү. Интернет аша алып барыла торган бу радионы планетабызның төрле почмакларында тыңларга мөмкин һәм ул ике телдә алып барыла. Билем радиосын оештыру Россия Федерациясының мәдәниятләр буенча гранты нигезендә мөмкин була. Аны Татнетны үстерү фонды коммерцияле булмаган оешмасы уздырып килә торган әдәби марафон Сабантуенда игълан итәләр. Әлеге фонд фәнни мәгариф, мәдәни тарихи үсешкә юнәлдерелгән татарча иҗтимагый файдалы интернет проектлар, фәнни татар телле мәгълүмати һәм интернет технологияләр өлкәсендә тикшеренүләр, марафоннар, симпозиумнар, конференциялар оештыра һәм үткәрә. Шул сәбәпле ел саен Россия буенча танылу ала. Өстәвенә соңгы берничә елда фонд 10-гә якын грант ота. Шул исәптән федераль дәрәҗәдә дә. Безнең инде балалар үсә башлагач, алар мәгълүматны бик күп үзләштерә, ул мәктәп дәрәҗәсендә генә түгел, урамда, интернетта. Һәм күп кенә без мәсьәләне күтәрәбез икән, мәсәлән, тел мәсьәләсендә телне, милли мәдәниятне, гырыф-гадәтләрне саклауны әйтәбез икән, ул вакытта безнең бу контент шушы тирәлектә булырга тиеш. Бу безнең урамда гына түгел, өйдә генә түгел, гомумән бөтен интернет киңлегендә. Һәм Билем радиосы ул менә шу интернет киңлеген тутыра торган бер татар телендә яшүсмерләр өчен, мәктәп укучылары өчен бер шундый зур мәйданчык. Әлеге радионың максаты гаилә, милләт, туган телебезнең мәдәни мирасын, рухи әхлакый кыйммәтләре һәм традицияләрен саклау, балалар иҗатын популярлаштыру, фән һәм мәгарифне үстерү. Бу юнәлештә 20-дән артык белгеч эшли. Араларында тәҗрибәле белгечләр дә, студентлар һәм мәктәп укучылары да бар. Без монда тулысынча шушы балаларның иҗатлары, аларның хезмәтләрен популярлаштырабыз. Бала шигырь белән кызыксына икән, рәхим итеп безгә ротациягә бирә ала. Ротация бездә тулысынча бушлай бара. Әгәр дә ул җырлый икән, рәхәтләнеп ул бездә үзенең җырында тыңлата ала. Әгәр дә инде аның ниндидер тапшыруда кунак буласы килә икән, шулай ук безгә элемтәгә чыгып, ул бездә кунак булып та китә ала. Радиода 3 дистә программа һәм тапшыручыга: Әдәби Дарья, якшәмбе кичендә, Билем Ньюс, Билем Вики, Билем энциклопедиясе, кичә бүген иртәгә, Сәламәттән дә сәламәт акыл, халык әйтсә хак әйтә, әдип сүзе, Көркөтдин хикмәтләре һәм башкалар. Буларның барысы хакында очрашуда бәян иттеләр. Әлмәткә кадәр Билем радиосы командасы Акбас һәм Мамадыш районнарында булырга өлгергән. Әлмәттә исә киң татар җәмәгатьчелеге белән очрашудан тыш кунаклар 1-нче лицей интернат укучылары белән дә аралашып өлгерде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. 15 апрельдән 31 майга кадәр Татарстан Республикасы халкы төзекләндерү өчен киңлекләрне республиканың барлык 45 районында да сайларга мөмкин. Быел объектлар исемлегенә 267 иҗтимагый киңлек чыгарылган. Парклар һәм скверлар, яр буйлары һәм ишегаллары. Парклар өчен тавыш бирүдән тыш халык 200 ишегалдын билгели алачак. Алар 2024 елда безнең ишегалды Татарстан рейсы программасы буенча приоритет тәртиптә яңартылачак. Яңа уңайлы һәм имин ишегалларын гамәлгә ашыру сроклары халыкның активлыгына бәйле. Бердәм шәһәр шелтәрен формалаштыру өчен парклар һәм ишегалларын бергә гамәлгә ашыралар. Бүген телекомпания бездә ИБИЛ месяц-май иҗади бәйгесенең 2нче туры узды. Без студияда барган ыгы-зыгы арасында катнашучылар белән аралашып, җырга булган мәхәббәтләре хакында белешеп өлгердек. ИБИЛ месяц-май җыр бәйгесе Бөек Ватан сугышында җиңү турында хәтер саклау һәм үсеп килүче буынга патриотик тәрбия бирү максаты белән үткәрелә. Без Мәмәт авылыннан килдек, Лучка. Үзебезнең номер белән, попури белән. Мин үзем дә соло җырладым, Журавли дигән җырны. Әлбәттә дә җырладык, анда 3-нче, 2нче урынны алган бар. Голос Победы шул. Күп мероприятиеләрдә катнашканмын. Мин музыкаль мәктәптә укыйм. Беренче музыкаль мәктәптә уже 4 ел укыйм, җырлыйм, җырлап йөрим. Бәйгенең 2нче этабына узучылар арасында җырлы-моңлы Сарман ягында туып үскән Дамира Каюмова да. Ул сугыштан әйләнеп кайтмаганнарга багышланган җыр җырлады. Әтисе Бөек Ватан сугышыннан инвалид булып кайткан геройның кызы 72нче елдан бирле Әлмәттә яши. Дамира ханым 8нче дистәсен ваклаган. 4 яшьтән җыр аның юлдашы. Үзем дә белгәннән бирле җырлыйм инде, мен даже бик бәләкәй чакларымда да мине җырлатканнар. Үзем белмәгән чакларда да җырлатканнар. Үзем белгәннән бирле шулай җырлыйм. Сәхнәдә булырга тырышам инде.
Бик яшьли ирем вафат булды минем, шушылай итеп сәхнәгә бирелеп киттем инде аннарсын. 12 ел инде Домира ханым Әлмәтнефть хорында үз күңелен күрә. Күпләр өчен и был месяц май бәйгесенең икенче этабына узу телекомпанияга килү 3-4 камерага бер үк вакытта төшүнең беренче тәҗрибәсе. Берәүләр камераны сизми дә көйгә кереп китсә, икенчеләр бераз каушабрак та китә. Сегодня в телекомпании «Луч» проходит второй этап конкурса «Был месяц май», творческого конкурса. Участие в нем принимают 30 коллективов. Все они готовились, чувствовалось волнение, но все мы держим за них кулачки и желаем победы. Уже 20 числа компетентное жюри отберет лучших, кто будет представлять свои номера на гала-концерте 25 апреля. Луч телекомпаниясе үткәрүче и был месяц май бәйгесендә жюри әгъзалары карарыннан тышта бүләк иясе булачак. Монда инде иң яхшы җырчыны тамашачылар сайлаячак. Гала-концерт узгач, тәүлек дәвамында безнең социаль челтәрдә тавыш бирү мөмкинлеге булачак. С 18 часов 21 апреля до 18-24 апреля на нашей страничке ВКонтакте вы, уважаемые телезрители, сможете проголосовать за своего фаворита. И тот участник, который наберет большее количество голосов, получит приз зрительских симпатий на гала-концерте. Төбәгебездә 10-нчы кабат арт сабантуй рәсем сәнгате иҗат бәйгесе старт алды. Аны Татнефть хәйрия фонды Әлмәт картиналар галереясы белән берлектә уздыра. Быелгы бәйге Россиянең милли төсләре дип атала. Ул республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган. Беренче булып быелгы арт сабантуй иҗат бәйгесенең катнашучылары хезмәтләрен Әлмәт политехник техникумы студентлары күрә алды. Алар белән очрашуга Әлмәт картиналар галереясы директоры Розалия Минабетдинова һәм Татнефть хәйрия фонды грантлар программасы җитәкчесе Эльмира Газизова килде. Бәйге оештыручылары сүзләренчә, быел бәйгегә 74 автор 131 хезмәтен тәкъдим иткән. Шулар арасыннан икенче турга 30 картина сайлап алынган. 2 автор үз хезмәтләрен кире алган. Шулай итеп, быел киң җәмәгатьчелеккә 28 картина тәкъдим ителә. Уже третий год у нас победитель, помимо вас, зрители, определяет еще и профессиональное жюри. И я хочу сказать, что в этом году у нас будет очень сильная группа жюри. Это будут преподаватели Академии имени Репина Санкт-Петербург. Они уже будут определять победителей с точки зрения именно профессиональных художников и к тому же еще и преподавателей. И авторам желаю творческих успехов. Этот талант прям не передать словами. Я прошлась, посмотрела все картины. Это изумительно, изумительно, насколько вот богата наша Россия, богата наша страна талантливыми людьми. Бәйге барлыкка килгәннән бирле Татнефть канаты астында уздырыла. Быел гомуми приз фонды 1 миллион 200 мең сум тәшкил итә. Бәйге нәтиҗәләре ачык тавыш бирү һәм интернет тавыш бирү юлы белән шулай ук профессиональ жюри әгъзалары тарафыннан бәяләнәчәк. Арт сабантуй 17 апрельдән 16 майга кадәр дәвам итәчәк. Бүген картиналар инженерлар лицейында, 21 апрельдән күргәзмә Татнефть компаниясе башкарма аппаратында, 25ннән Әлмәт нефть институтында, 27-се драма театрында, 30 апрельдә Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында танышырга мөмкин булачак. 9 майда хезмәтләр өчен Ленин мәйданында, 10-12-се Әлмәт үзе хастаханәсендә, 13-ннән 17-сенә кадәр Панорама сәүдә үзәгендә тавыш бирергә була. Шуннан рәссамнарның эшләре Әлмәт картиналар галереясына кайтачак. Шулай ук барлык эшләргә экранда күрсәтелгән сайтта да тавыш бирү мөмкинлеге каралган. Нәтиҗәләр 20 майда игълан ителәчәк. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Октөбе бистәсендә Татнефть кубогына атларда көрәш узды. Аны бер юлы берничә мөһим даты. Татарстан нефтенең 80, Ромашкина нефть ятмалары табылуга 75 ел тулуга багышлап үткәрделәр. Халык телендә аударыш дип йөртелгән ярышларда 63 спортчы чыгыш ясады. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Татар токымлы атлар катнашындагы ярышларда барысы 16 команда катнашты. Алар арасында Дагыстан, Кыргызстан, Башкортстан егетләре дә бар иде. Үземне базарга карамай, ошо яшьләр белән бергә ошо нигә килдем. Үземдән шундай җыраным, дәртем бар. Безнең өчен инде бик бу яңа төр аударыш инде. Әле генә без моның белән шөгыльләнә башладык дип әйтергә кирәк. Татарстанда да әле генә кирде. Шуңа күрә бик күңелле. Электән ат өстендә йөргән җегетләр хәзер инде шушы төр белән шөгыльләнергә тырышабыз. Ярышларны тантаналы ачуда дәрәҗәле кунаклар да катнашты. Көрәшчеләрне Татнефть компаниясе генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев сәламләп изге теләкләрен җиткерде. Чынлап та, менә бик тә кызык көрәш. Мин шундый фикергә килдем. Шуның өчен шушы
спортны тагын да алга җибәрергә кирәк. Шундай матур зрелищный спорт, менә көрәш битен атларда. Шуңа мин инде бик зур рәхмәт әйтәскә шушы бәйрәм ясаганчы безнең компания Татнефтька оештыручыларга. Ат үстендә көрәш, ягъни аударыш спортның милли төрен популярлаштыру һәм пропагандалау максатыннан Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырыла. Ярышларның инициаторы һәм баш хөкемдары Алмакай атлар утары җитәкчесе Фәрит Нәбиуллин. 6 весовой категория 60, 70, 80, 90, 100, 100-дән плюс. Менә ишетәсез, уже көрәш бара, кыза, кеше яратып килә башлады, күбәяләр. Ярышта иң мөһиме ат үстендә үзеңне дөрес тоту. Шунысы зарур, атка сугарга һәм тибәргә ярамый. Бүгенге ярышларга атларны Алмакай атлар утарыннан алып килгәннәр. Анда барысы татар тукымлы 8 ат катнаша. Таһир Сәгъәүддинов Азнакай районыннан милли көрәш буенча 40 ел стажы бар. Бүгенге көндә Татнефтьнең скважиналарга җир асты ремонты үткәрү идарәсендә хезмәт итә. Узган ел үткәрелгән ярышларда ул атта көрәшү буенча үз авырлыгында абсолют чемпион булган. Ат көрәше белән милли көрәшнең аермасы шунда инде, милли көрәшле җирдә көрәшәсең, ат көрәшендә атка атланып көрәшергә кирәк инде. Һәрбер көрәшнең дә үзенең үзенчәлекләре бар инде. Фирдүс Гарипов Саба районыннан килгән. Сабан туйларда ат чабышында гел катнашып киләм. Хуҗалыкта 5 атым бар. Иң яратканы Дельфин исемле ди ул. Ат белән бәләкәйдән шөгыльләнәм мин. Үземне белә белгәннән бирле. Әле көрәшәм икенче тапкыр гына. Шул Сабан туйларда чабам постоянно ел сайын. Гомуми исәп буенча беренче урынны Лениногорск районы командасы яулады. Икенче урында Әлмәтлеләр, өченче урынга Башкортстан Республикасы Әбҗәлил районы лаек булды. Җиңүчеләргә кубок, медальләр, дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Районыбыз спорт өлкәсендә алдынгылар рәтендә. Шуларның яңартып уйнала торганнарының берсе шахмат. Чираттагы турнир Руслан Язданов истәлегенә багышланды. Шахмат турнирында катнашучы әлмәтлеләр белән безнең иҗат төркеме дә аралашып кайтты. Тарихы ерак гасырларга тоташкан шахмат уены бүгенге компьютер гаджетлар дөньясында да популярлыгын югалтмый. Әлеге уенның иң төп әһәмияте кешенең интеллектуаль сәләтен үстерүгә ярдәм итүдә. Играть в шахматы, там очень интересные фигуры ходят и думать как раз интересно. Шахмат уйнаган вакытта фикер йөртү көчле булырга тиеш. Бигрәк тә хәтернең яхшы булуы кирәк. Уен уртасында ахырында нинди адымнар ясарга барысына да өйрәнеп була. Кызыксыну гына кирәк ди катнашучылар. Биредә алар 52. Начал заниматься шахматами в 5 лет. Меня научил дедушка играть. Мне это понравилось. И я записался в шахматную школу. Начал тут тренироваться. Дети усидчивость получают. В школе намного лучше учатся, схватывают на лету все, и как-то это... Я не вижу, чтобы они дома прям сидели и зубрили за уроками, но оценки у них хорошие. Шахмат акылны чистарта, фикерләргә өйрәтә торган уен. Бөек сәясәтчеләр, стратеглар арасында да шахмат уйнаучылар күп. Шахмат тәрбия чарасы буларак та бик файдалы. Уен фигурасына тотынгансың икән, йөр кулыңны фигурадан алсаң, йөреш санала. Әлеге кагыйдә эшләр алдыннан яхшылап уйларга, үз адымың өчен җаваплылык тоярга өйрәтә. Шахмат партиясының ахырын алдан ук әйтү мөмкин түгел. Бер ялгыш адым партияны бөтенләй икенче юлга кертеп җибәрергә мөмкин. Шахмат уены тормышның үзе шикелле. Фигураларны сакларга, якларга кирәк, үсәргә, алга барырга. Әлмәттә Татарстан Республикасы Powerlifting Милли ассоциациясенең спорт төрләре буенча ачык чемпионаты узды. Анда 110 катнашучы чыгыш ясады. Алар республикабызның 16 шәһәре һәм якын тирә төбәкләренең данын яклады. Ярышларның иң кечкенә катнашучысына 10, ә иң өлкәненә 83 яшь. Биредә мөмкинлекләре чикләнгән спортчылар да чыгыш ясый. Чемпионатны оештыру һәм уздыру Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән мөмкин була. Ярыш тәмамлангач төзелгән җыелма команда июнь аенда Сочи шәһәрендә Европа чемпионатында катнашачак. Әлмәт спортчысы Эвелина Нестерова 18 яшькәчә кызлар арасында ирекле көрәш буенча узган Россия беренчелегенең бронза призеры булды. Ул 14 апрельдән 17-сенә кадәр узган илебезнең иң көчле кызларының финал ярышларында үзенең югары әзерлеген күрсәтә. Әлмәтле Арина Алексеева үз авырлык категориясында 5-нче була. Көрәшче кызлар Эльмира Нафисуллина һәм Эдуард Гаджиев җитәкчелегендә шөгыльләнә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.